баян эми нерсе әйтсәк тә ул татарның жаны кебек әйме, ул төп татарның музыкаль уен коралы кебек. Ә менә бу бәләкәй гармоннардан бигрәк тә матур кишига. Менә сез стажлы музыкант буларак, сезгә ничегрәк зур баяннарда уйнарга җиңелрәкме, әллә менә шундый бәләкәй уч төбенә сыя торган гармоннарда уйнау җиңелрәкме? Сораугыз бик матур. Әлбәттә, минем иң беренче инструментым ул баян. Баян филармониядә эшләгән елларда мин шушы бәләкәй гармоннарда өйрәндем. Әлбәттә, зур баян белән сәхнәгә чыкканчы, кичкенә бәләкәй гармон белән чыгу җиңелрәк, уйнау җиңелрәк, чөнки аның авырлыгы юк. Халык күңеленә барыбер гармон тизрәк барып җитә, гармонны күбрәк ярата. Баян ул бит инде ул халык уен коралы булса да, академик, классик әсәрләр башкара торган инструмент. Гармон, бәләкәй гармоннар, алар халык күңеленә ачышны тизрәк таба. Чөнки аның үзенең тембры бар, үзенең матур тавышлары бар. Кошлар тавышы күз алдына килә аны тыңлаганда. Әле менә концертларда да уйнаганда махсус шушы кичкенә гармоннар белән чыгам. Biz беләбез, безнең атаклы музыкантыбыз Фәйзулла Туишевның гармоннары бик күп булган әйме заманында. Һәм ул гармоннарына, үзенең музыка уен коралларына хатын-кыз исемнәре куша торган булган. Менә бу җәһәттән синең ничек? Менә мин берничә еллык Фәйзулла Туишевның күргәзмәсендә, гармоннар күргәзмәсендә катнашкан идем. Анда берничә гармон күрдем. Һәм аларның 19-нчы йөз ахырында, 20-нчы йөз башында гармончылар, гармон ясаучылар, гармонда уйнаучылар, гармон яратучылар шушы бәләкәй гармоннарга үзләренең яраткан хатын-кыз исемнәрен кушканнар. Минеке, мәсәлән, бу Бәдерниса исемле гармон. Һәм тагын минем Мәрьям исемле бәләкәй гармоным бар. Менә бусы Мәрьям. Аның үзенең тональности, үзенең тавышы, үзенең тембры бар. Менә сез мөгаллим кеше булаграк та менә шушы кичкенә уен коралларында уйнарга өйрәтәсезме? Ничек яшьләр тартыламы бу һөнәргә? Мин әле институттан тыш Казан шәһәр филармониясе базасында урнашкан оешкан балалар филармониясендә дә эшлим. Анда минем җитәкчелектә балалар халык уен кораллары ансамбле бар. Менә шушы балаларга мин шушы бәләкәй инструментны өйрәтүне башларга дип уйлап торам. Менә шушы уен сезнең кулыгыздагы уен коралларын кем ясады, үзегезме, ничек? Бәләкәй гармон, бәләкәй концерт гармоны, руслар аны черепашка дип әйтәләр. Бердән ул Ташбакага да ошаган ахырсы, икенчедән алар Кирова Череповецк шәһәрендә ясала, шуның өчен черепашка дип әйтәләр дип уйлыйм инде. Бу инструментны Салих Шәйдуллин ясады. Салих абый Шәйдуллин ул безнең татар музыкантларына бик күп гармоннар ясаган кеше. Аның гармоннары бик сыйфатлы санала. Бик матур тавышлы гармоннар. Аннан соң икенче гармоным, бәләкәй гармон, ул Рәис Сафиуллин гармоны. Ул аның үзе ясаган гармон. Менә без беләбез бит, әйме, дәү баяннар, гармоннар бик кыйммәт йөри. Бәләкәйләре тагы да кыйммәтрәкме, ничек? Баяннар кыйммәт, чөнки анда чит-ил детальләре күп анда. Гармоннарны, аларның телләрен Италиядан кайта. Әлбәттә, минем бу 20 еллык алган гармон, ул минем 15 меңгә төшкән иде. Берсе 15 меңгә, берсе 20 меңгә төшкән иде. Һәр бәлки ул 50-60-70 мең тирәсе бардыр хәзер. Әлбәттә, халык уен коралы булса да, бу бәләкәй гармоннарда классикында уйнарга була. Менә сезнең хөрмәткә мин Салих Сәйдәшевнең Сандугач җырын уйнап күрсәтәм.
Илнур әфәнде, әлеге уен коралының авырлыгы күпме? Ауырлығын өлшеген жоқ, но бұл енді бір 200 грамм бардыр бұл инструмент. Міне ол қарасағыз түзеліші бик ғади да кебек көріне, әмі аның үйренер үшін мен 1 жылға жақын вақыт кетті. Чөнки ол бір кнопка, бір клапан, 2 түрлі тауыш шығара. Мехна тартқанда бір түрлі, көрекне қысқанда екінші түрлі. Аның бешкіне түймесі бар. Мен шоны мехында туры кетірей керек, ойнағанда түймесінде туры кетірей керек. Илнур әфәнде, менә біз бүгін Файзулла Куйшықында искә алдық. Әйме, мен білем, Файзулла аға уйнағанда, әйме халық алдында шығыш ясағанда гармонларын шүйіп жібере тұрған болған. Менә хәзер ондай уен шулай уйнаушы музыкантларыбыз бармы безнең? Менә сезнең институтта бәлкем шундыйларны әзерлиләрдер. Моның өчен махсус өйрәтмиләр. Менә мин күргәнем бар я мәрхүм Рөстәм Вәлиев шулай иттереп уйнайды. Менә шулай иттереп кына Аның үшін үйренуге керек әлбәттә. Бияле киіп тә уйнайлар бит әле, әйме? Бияле киіп тә уйнайлар. Инде хәзер менә яшь гармончыны мен күзәтәм, Айнур Моратов дигән сәләтле гармончыбыз бар. Ул да менә шулай иттереп кына җибәрә. Әлбәттә, утырсаң, өйрәнсәң, була матур иттереп өйрәнергә була. Менә без беләбез бит инде уен кораллары, әйме халкыбызның уен кораллары. Ул бит инде менә Безнең милләт елап кына утырмаган күңелен, менә шушы уен кораллары аша күңелендәге тирә-юньдәгеләргә җиткерә торган булган. Менә сез үзегезнең укытучы балаларыгызга, студентларга өйрәткәндә, менә бу милли кодны җиткергәндә нинди алымнар кулланасыз? Әлбәттә, мен аларга башта уйныйсы килгән әсәрне тыңлап чыгарам, кушам мин. Гармонда ничек уйнаганнар, хәзер ничек уйныйлар бу көйне, элек ничек уйнаганнар. Ничек җырлыйлар, нәрсә турында җырлыйлар. Күп студентның ялгыш кына килеп кермиләр, аларның или әнисе, или әтисе, или әллә бабасы, яисә әбисе гармонда, курайда, думбрада, скрипкада уйнаган була, яисә җырлаган була. Алар аны тыңлап, шушында алар шикелле җырлыйсы килеп укырга керәләр. Уйный башлаганда татар моңа, татар милли төсмәре булсын өчен без инде тырышабыз, мин тырышам, менә мелизматика дип атыйбыз. Ул халык киендәге менә шушы рәсем бизәк дип атыйбыз инде без аны. Милли төсмәр. Менә шуны өйрәтергә тырышабыз. Бию көйләрен өйрәнгәндә, тиз, җитез көйләрне өйрәнгәндә ки яисә җитез булырга кирәк, дәртле булырга тиеш көй. Күңелләр җилкендерелеп, биеп китәсе килерлек булсын. Яисә ул моңсу булырга тиеш. Елата торган моңсу, халыкның уйлата торган, елата торган, ойландыра торган көй булырга тиеш. Моңсу көйләрне моңлы иттереп, җитез көйләрне, дәртле бию көйләрен дәртле иттереп уйнарга өйрәтергә тырышабыз. Әлбәттә, бу гармонның бер генә яклы күрсәгез, аның үзенә аккомпанементы юк. Ул һәр вакытта берәр баян белән, гармон белән, яисә минусовка дип аталар, фонограмма, минусовый фонограмма белән уйнаганда гына отышлырак була. Мин балаларны өйрәтәм күбрәк думбрага, егетләрне гармонга өйрәтәм. Гармон белән думбра булганда, алар тулы ансамбль дисәк тә ялышмабыз. Чөнки ул баян үз-үзенә аккомпанемент ясый торган, аның басы да бар, бакалары дип әйтәбез инде татарча. Басы да, аккорды да бар. Бу якта, уң ягында көйне уйный ала. Думбралар күбрәк алар инде фон, аккорд, гармонияны тота. Кирәк чакта инде ялгыз уйнау, сольный партиясында уйный ала. Менә уен коралларына кытлык юкмы, ничегрәк? Әлбәттә, ул инде ул безнең
Авырту сұрау десек те бола, бізге инструментлар, профессионал, яхшы, сыйфатлы музыкаль инструментлар жетіп бітмей, менә шуларны булдыру үстендә эшләргә кирәк. Бұлай қызықсына тұрған яшьләребез бар безнең. Қызықсына тұрған яшьләр бар. Менә инде безгә Геннадий Макаров эшләп биргән думбралар бар, саз гөслеләр бар, хурайлар бар, менә заказ буенча кайтартылган. Хурайлар менә шул булган инструментларда өйрәтәбез. Әлбәттә, менә башкорт халык милли уен кораллары ансамбле белән чагыштырсак, безгә дә алардан калышмыйча инструментлар булдырсак иде. Димәк, безнең өмет бар әлеме? Өмет бар, яшьләр бар. Яшьләр булганда, аларны өйрәткәндә инструментлар да булыр дип ышанасы килә. Безнең коллекциядә баяннан тыш берничә гармун бар, менә бер Вараксин, Венский типта гармун бар. Һәм хронковыз бар, итальяннарыбыз бар. Алар һәрберсе үзенең тембры һәм тональности белән аерыла. Итальянда тагын бер киюнисем килә, җитез, дәртле бию киюнисем килә.